Барлык сумманың 45 миллион 277 меңе үтәлгән булып тора һәм калган өлеше 10 миллион 645 мең. Безнең узган елның бүгенге көненә 87,7% булган, алга таба чагыштырмача динамикада күрсәтеп китермен. Монсы безнең инде 80%-тан беренчесен 80%-тан 95%-ка кадәр үтәлеш булган җирлекләр монда күрәсез. Менә монда инде әйтеп китәсе килә, Киров, Күҗәкә иң күп суммада җыйган җирлекләр, алар бу елда да, менә алдагы 2021 елга да шушы 1000 сум күләмендә калдырдылар. Һәм менә максатчан эшләнгәне дип әйтәсем килә, алдагы позициядә баралар. Шуңа күрә узган елдан безнең үтәлеш әкренрәк бара, игътибарга алсагыз иде саннарыбызны. Узган елдан әз бара, да? 7%-ка кимрәк үтәлеш. Дөрес түгел әйтәм, былтыр да безнең проблемалар булды. Тәгәе каян әйдә карыйм. Безнең 69%-тан 77%-ка кадәр булганы болар инде уртача дип әйтергә кирәк. Монда зур суммалар, артык зур суммалар юк. Һәрвакыт сез уйлагыз, менә җыелган акча, ул халык алдында бары беренче рәт конкрет менә кеше күрерлек эшләр эшләнгән булсын инде ул. Кеше дәлилләп түгел, вак-төяккә дә түгел. Ну, тем более җыелган елында ул кулланып бетәргә тиеш инде. Дөрес түгел бит инде. Әле Кызылда да бар моның. Кызылда бар, әйе. Кая, эшләп бар. 500 меңгә грант әйтелгән, октябрь ахырына хәтта определенность булмады. Шуның белән керде. Бүгенге көндә эш бар аның. Рәйхан Нәрсә, нәрсә тотасың бу акчаны? Синең калган акчаң, калган аның акчасы. 751, но бүлеп бетерде ул аны, Альберт Конкурста булу белән бәйле генә. Нәрсәгә куйдың конкурска? Нәрсә? Благоустройство да. Агачлар кистерү, зиратта агачлар кистерү. Теге ихаталар да, ниләр дә. Буш ихаталар да. Һәм сезнең теге һәйкәл территориясе бар бит инде. Хоккей. Ниләрне. Рәми синең нәрсә? Кайчан освоить итәсең? Койма өлешенә киләсе елда калдырып булмас микән дигән бөтен килеш бер ел алыштырырга. Ну, я коймасын алып кайтып куй инде син бу акчага. Аның ни кирәктер инде, материаллар да кирәктер. Әйтәм, менә ул теге елда там шулкадәр акча калды, менә дип чыгыш ясыйсың инде отчет белән. Дөрес түгел. Торбасын алып кайтып куй инде соң. Ну, ничек тыныч утырмак кирәк. Ничек чето син ошама. Син андый кеше түгел. Давай, не, җәбелар буенча берәм-берәм рәхәм карап бетерергә. Алар белән карадык, мин аларны чакырып, үземдә дә карадык инде инде. Белмим, аңлата алмыйм инде мин. Үземнең үрнәктә дә күрсәттем инде югыйсә. Республикадан да менә шу пандемия булуга карамастан икенче елга да шу үзара салымны субсидиясен калдырдылар. Мин нигә алам инде менә халык алдына чыгарга әйтергә. Я син планлаштыра белмисең дигән сүз, кала икән шул тиклем суммада инде. Аны планлаштырырга кирәк. Я быел юлыңны кара да икенче елга күп итеп куй инде суга. Мин сезне менә гаепләп тә әйтәсе килми, но план булырга тиеш бит инде ул. Конкрет план булырга тиеш. Бүгенге көндә сез инде икенче елныкын тиенен тиенгә исәпләп бетерергә тиеш. 13-ннән беренче сходлар китә бит инде. Быел Актанышларда да безнең сходлар. Кадер, что ты не то җавабың да, не то синең ниң дә, не син андый егет түгел син, нәмә? Дөрес түгел. Алай итеп басып тора. Менә 600 мең акчам бар. И тыныч кына утырасың. Бүген ноябрь, декабрь җитеп бара. Ну, дөрес түгел. Халык карап тора инде аны, берсен әйткән. Алып куй материалларын, бер тиен дә калдырмайсың. Шул. Давай. Галя, баса нәмә ди, синдә 1 миллион акча бармы? Бу кадәр акча бармы? Аккүз янында. Син нәрсә хата әйтәсең? Минем кайсы бер җибәрәсе әйберләрем решение эшлисе бар, потому что Эшләгән кем сиңа каршы килә эшләгән, ну, почти 1 миллион я своими средствами бар синдә. Срочно давай. Әнәмә или эшләйләр. Эшләп, эшләп бара, эшләйләр. Ой, нәрсәләр эшлән? Әйтәм, нан түбәсе белән җаллаган без былтыр Юк, керттек. түшәмне агартылар, стеналар Ама эшләп. эшләйләрме, юкмы? Эшләп чыктылар. Миллион ярым акча бирдек без аңа шул спортзалда. Тәки ноябрь үтте, шул эшләнмәде инде. Нәмә дип әйтәйем инде? Миллион ярым акча бирдек. Былтыр хәтерләсә алмас килдем бит инде. Конторны әйбәт чыкты клуб, әйдә спорт залында әйбәтләп эшләп бетерәйек инде дип грант оттың бит инде. Миллион ярым грант инде быел. Әйбәт акча инде ул. Бу җәй үтте инде. Менә син мужик кеше инде. Нәмә дип әйтәем инде мин сиңа? Насыйплар эшләнмәгән инде шул. Һә шуны яндырасың инде. Грантны гына әле бит үзара салымнан синең тагын 467 мең акчаң бар. Син менә былтыр да шулай япалаган идең. Соң моның 300 меңе Калмаш белән эшләбезнең проблемалы бит инде суы. Мин монсын, мин каян беләм? Шуңа күчерә, калганнары агач кисәсе бар анда, йортлашу. Син кисмәйсең аны ноябрьдә, декабрьгә калдырасың. Хәзер акча күчерергә кирәк, яртысы эшләнгән бит инде, шуннан соң. Күчер, мин каршымын инде шуңа. Берәрсенә каршы килгән барыбер. Разовый да үткәрәбез бит инде. Спорт залында булса инде, конторны да эшләрбез инде. Ну, әйбәт комплексын ясап бетерәйек инде инде. Карап тормайбыз бит инде. Ну, җирлек хуҗалык белән берлектә ясап бетереп куярга кирәк ул җирне. Хәрабә булып ятмасын бит инде. Канәгать түгел мин синнән калам. Дөрес түгел, былтыр да япалаган моның белән Яңа елга ашырга барам син дә. Яңа елга 31 декабрьдә барам мин анда. Көт мине шунда, ват шул син азада. Булган акчаны җәй буе 4 ай, 5 ай үтте бит инде. Рәхәтләнеп басып куеп була. Айхан, син дә контроль алмайсың. Булар үзең әйткәндә син үзең эшләп күрсәткән өчен. Кигәвен кебек, ни очып кулың көнгә калдырып торасың син. Күреп торасың без инде. Беренчедән аны җыюын әйтеп ул. Икенчедән, ары дәүләт бирә бит әле, аннан файдаланмасак, тоже дөрес түгел микән? 4 мәртәбә арттырып бирә бит инде җыйган акча. Ә үзең шушы көнгә кадәр шуны асрай итеп. Дөрес түгел. Утыр, рәхәт утыр. Рәйхан сиңа да давай инде. Шат синдән итә. Алга таба безнең Патшасы итергән. Nasıl динамикада узган елга карата безнең узган елдан әйбәтрәк булганнар менә 99-дан 139%-ка кадәр узган ел белән чагыштырганда Айманның безнең 5 ел сөйрәлеп килгән 400 меңгә якын акчасы бар иде. 300 меңнән артык әнә аны әйбәт кенә аның белән дә эшләп менә аңладык һәм ул яктан Марсель вообще молодец, ул читләренә тартып вообще центр ясап бетерде ул Айманда. Шулай бит комплекслары бар. Кстати, аны алып барып күрсәтергә кирәк, берәү башларына күрсәтмәгә түгелме? Хәер, ул да семинар. Давай җаный. Тик күп эшләде Марсель, молодец. Ул җирлектә чит инвесторларны, якташларны, Мустафиннар түгел, бусы Мустафиннардан тыш икенчене табып, шулай итеп эшләп бетерде аны. Молодец. Молодец. Так. Монда күренә безнең динамикада һәм уртачалар соңгыларында. Бу нәрсә булды бу? Былтыргы сумма белән чагыштырма. Әйе, узган елга карата. Ә ул ни, аерыламыйсың былтыргыдан? Аерыла 2019-да һәм 2020-дә. О, освоение буенча ул. Әйе, түке 87% үтәгән булса, быел 77% кына.